Июнь айында бик күп һөнәри бәйрәмнәр билгеләп үтелә. Шуларның берсе Россиянең ирекле янгын сөндерүчеләр көне. Олы Кайбыш районы әлеге бәйрәмне аеруча әзерләнеп көтеп алды. Чөнки смотр конкурс буларак оештырылган ирекле янгын сөндерүчеләр бүлекчәләре ярышы быел Кайбыш районында узды. Кайсы команда беренчелекне яулады? Бу турыда Мөршидә Җихан язмасында. Янгынга каршы көрәшүчеләр һөнәре иң авыр һәм җаваплы һөнәрләрнең берсе. Алар үз гомерләрен куркыныч астына куеп, ут астына керә кешеләрне коткара, мал-мөлкәтләрен саклап калу өчен көрәшә. Бу җәһәттән республиканың ирекле янгын сөндерү бүлекчәләре арасында үткәрелгән смотр конкурсларының әһәмияте бермә-бер арта. Бик мөһим, чөнки районда бар кичкенә генә авыллар, ул авылларга барып җитәсе бик авыр. Инде менә һәрбер авыл җирлегендә безнең шундый теркем оешкан дип әйтергә кирәк. Без инде районыбызның тарафыннан һәр вакыт мөмкин хәзер матур иттереп аларга ярдәм итәчәкбез. Әлеге чара Татарстанда 13-нче тапкыр уза. Смотр конкурста катнашучыларга Мәскәү кунаклары, Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре, район халкы күңелдән теләктәшлек белдереп, көч дәрман биреп торды. Ярышлар 2 этапта үтте. Беренчесендә йөгереп барып койма аша чыгарга һәм зыян күрүчегә беренче ярдәм күрсәтелсә, икенчесендә янгын насослары аша махсус билгеләнгән урынга су сиптерелде. Өлкәннәрдән яшьләр дә үрнәк ала. Янгын сөндерүче һөнәрен яшьләргә җиткерүнең шушындый смотр конкурслар иң үтемле чарасы. 9-нчы класс булып инде имтиханнар бирәбез. Тыгыз булса да монда чыгарга булдык. Без бу конкурсны бик яратабыз, көтеп алабыз. Кунакчыл Кайбыш төбәге смотр конкурс белән беррәттән кече сабан туе да оештырган. Әйдәгез, хуш килдегез. Безнең бүгенге бәйрәмгә түрегә рәхим итегез. Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләре елы күңелгә аеруча кереп калсын әле дип тырыштык ди Лилия Сафина. Без инде менә бүген биредә татар халкының милли гореф-гадәтләре белән, аның кунакчылыгы, аш-сулы стиле белән бергә шул әйберләребезне шунда кунакларга күрсәттек. Смотр конкурс Бөтен Россия ирекле янгын сөндерү җәмгыятенең Кайбыштагы бүлеге һәм район мәгариф бүлеге белән берлектә үткәрелде. Бүген монда 45 иң булган иң яхшы команда катнашалар. Безнең традиционный бүләк пожарный машина, кем беренче урын ала, икенче урынга прицеп, өченче урынга мотопомпа. Барлык командаларда ныклап әзерләнеп килгән, әмма шулай да форсат буйлы Кайбыш районы Шүти авылы җирлеге командасына хәер хаклы булды. Алар беренче урында. Димәк, өр-яңа ЗИЛ-131 янгын сөндерү машинасы да аларныкы. Җиңүче командалар Россия күләм ирекле янгын сөндерүчеләр смотр конкурсында катнашу хокукын яулады. Мөршидә Җихан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары, махсус Кайбыш районыннан.